Бик яхшы эшләде, Алла Тәгаләнең рәхмәте булсын анарга. Мындай фикерне җыелышка килүчеләрнең күпчелеге белдерде. 5 елдан артык эшләү дәверендә Наил хәзрәт Әбелханов үзен белемле һәм зур башлангычларга кыю алынучы итеп күрсәтә алды. Тәгълим үзәген тулы көчкә эшләтеп җибәрү, мохтаҗларны ашату дисеңме, балаларга татар теле курсларын оештыру, райондагы бердән-бер мәйетханәне булдыру, булар барысы да аның район имамнары белән килешеп эшләү нәтиҗәсе. Соңгы көннәрдә башкарган саваплы эшләрнең тагы берсе турында ул үзе сөйләде. Бөтен район имамнары, мәчетләре белән хәрби операциягә анда катнашкан безнең җегетләргә матди ярдәм җыйган идек. Ул бүгенге көндә 700 меңнән артты. Без ул акчаларны Диния нәзарәтенең зәкят фондына җибәрдек. Әйтергә кирәк, ул башка районнарның мөхтәсибәтләренең иң күбе сумма булды, иң зур сумма бөтен Татарстанда. Ул эш һәм башка эшләр ул бит инде халык эше. Ул бергә халык белән, бөтен мөселманнар белән, башка дин вәкилләре белән эшләнгән эш. Хәзрәтебез, әлхәмдүлилләһ, матур гына, хәерле генә хезмәтен күрсәтте. Эшләде, Аллаһка шөкер, бик зур ул хезмәт кылды. Эшләнмәгән хезмәтләребез тагын да күп, хәзрәтләр. Бергә булдыгыз, бердәм булдыгыз. Яшь кенә кеше булса да, кабул иттегез, Аллаһка шөкер. Аллаһның зур рәхмәте яусын. Сүзен тыңладыгыз. Аның артыннан иярдегез, аны имам буларак, әйдәп баручы буларак күрдегез. Рәхмәт сезгә. Хезмәтегез өчен уңышлар, яме? Диния нәзарәт һәм район җитәкчелеге Наил Әбелхановның эшен югары бәяләде, яңа эш урынында уңышлар теләде. Моннан соң аның вазифасы Лаеш районы мөхтәсибәте белән бәйле булачак. Буш калган урынга Ирек Сайфуллин тәкъдим ителде. Район имамнары әлеге кандидатураны хуплады. Минем өчен бу вазифа таныш вазифа. Булай бөтен район таныш, әйтерлек райондагы дини халәт, мәчетләр, имамнар, мөселманнар барса таныш. Монда инде тырышып эшләргә кала. Җыелучылар яңа мөхтәсибкә уңышлар һәм нәтиҗәле эшләрне дәвам итүен теләде. Шуларның иң әһәмиятлесе Нурлат районында дин ара һәм милләт ара дуслык һәм тотрыклыкны саклау.